Hava şartlarının yağım düşümlü buluğuna qaramastан 11 октябрь Башкортостан Республикасы көне уңайынан югары яркәйдәге үзәк мәйданда оештырылган авыл хуҗалыгы ярминкәсе район халкы өчен зур бәйрәм булды. Бу көнне берәүләр сәүдә итте, икенчеләре күңеле теләгәнен сатып алып сөйенде. Билгеләнгән вакытка район хуҗалыкларыннан, предприятиеләреннән машиналар килеп туктады. Алар җәй буе тир түгү үстергән продукцияларын киң ассортиментта тәкъдим итте. Мал асраучы райондашларыбыз салам, пешән сатып алып куанды. Бакча үстерүче илешләр тиресле булды. Айрыша ярминкәдә халык кәбестә, суган саткан урыннарда бик күп җыелган иде. Кыпчактан Ирина һәм Санев Әмирҗановларның, Аккүздән Тамара һәм Зөлфәт Басыровларның кәбестәләрен, күрше Татарстан Республикасына алып килгән суганны илешләр чират торып иртәнге сәгатьләрдә үк сатып алып бетерде. Кәбестәнең һәм суганның 1 килограммы 16 сум иде. Илеш молоко, эра, илеш мясо җәмгыятьләренең продукцияләрендә халык яратып алды. Мал ите саткан урында да халык күп җыелган иде. 1 килограмм мал итен 290 сумга, тавык итен 250, куян итен 300, каз итен 350 сумга сатып алырга булды. Ярминкәдә Бишкурайдан Айдар Бахманов ярым фабрикатлар, колбасалар, югары яркәйдән Мөнәвир Гыйндуллин карабудай балы, Байрак авылыннан Рим Ракипов чәчкә балы, югары яркәйдән Лилия Ахунова сарымсак, чәчкә үсентеләре, маринатланган гөмбәләр белән сатып алучыларны сөендерде. Хакларга килгәндә 3 литр балны 1800 сумга, 3 литр гөмбәне 750 сумга сатып алырга була иде. Мин югары Ширкүлдән килдем, Мөхәммәдиев Галинур. Авыл хуҗалыгы бәйрәме көненә сарык итләре, үрдәк итләре алып килдем, шуларны сатып бетердем. Исән-сау ашасыннар. Күпме белән саттыгыз? Үрдәк ите 350, сарык ите 190-200 сум белән тизелеше барлыгы. Халык аңа ярминкәгә сөенеп килә. Саламын ала, итен ала, суганын ала, бигрәк әйбәт. Теләкләр киләсе елга тагын исән-сау булып, ярминкәгә килеп булган әйберләрне сатырга кирәк. Аңа бик файдалы эш. Бүген 11 октябрь. Яркәйдә ярминкәләр гөрләй. Ел сайын катнашам. Менә быел да килдем исән-сау булгачтан. Рәхмәт зур итеп главаларга шушы ярминкәне оештырганга. Мәшкәләр алып килдем, рассадалар алып килдем. Кешеләр канәгать булып калалар. Пима сәүдә иткән урыннан да кеше өзелмәде. Балалар пимасын 650 сумга, хатын-кызларныкын 1100 сумга, ир-егетләрнекен 1200 сумга сатып алырга мөмкин булды. Балыкларның нинди генә төрләре юк иде. Җаны ни теле барысы да бар. Загатпешипром җәмгыяте үзләре пешергән тәм-томнар белән сөйләде. Чит район шәһәрләрдән дә ярминкәдә катнаштылар. Ижев шәһәреннән Дүртөйле, Бакалы районнарыннан килүчеләр төрле агач үсентеләре тәкъдим итте. Нефтекама, Октябрьск, Туймазы шәһәрләреннән кием-салым, башка сәнәгать товарлары алып килгән шәхси эшкуарлар да халык ихтыяҗын канәгатьләндерүгә зур өлеш кертте. Биредә теләгән һәркем кайнар чәй, төрле камыр ашлары, шашлык һәм башка тәмле ризыклар белән сыйланды. Районның Маяк гәзите редакциясе әбүнәчеләр көне уңайыннан викторина үткәрде. Гәзиткә кагылышлы сорауларга дөрес җавап бирүчеләр истәлекле бүләкләр белән тәбрикләнде. Ярминкәгә килүчеләрне район мәдәният йорты хезмәткәрләре күңелле көйләр белән дәртләндерде. Район полиция бүлеге хезмәткәрләре халыкның иминлеге сагында торды. Көннең икенче яртысында бәйрәм чаралары үзәк мәйданда дәвам итте. Биредә сәнгать үзешчәннәре, мәдәният сарай артистлары тарафыннан күркәм концерт куелды. Балалар өчен күңелле уеннар оештырылды. Инде бәйрәмнең иң матур, рухландыручы мизгеле илешләр тарафыннан республика гимнын җыелып башкару булды. Республика көненә багышланган әлеге флешмоб Башкортстанның һәр шәһәрендә, һәр районында үтте.
Ойгүл Моллаянова, Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясы.